Без инде 2 ел дәврендә куркыныч хәлдә яшибез. Безгә я пожарный кira алмый, я скорый помощь кira алмый. Чөнки октябрь урамындагы 5-нче номерлы йортларга илтә торган юлның уртасына багана утыртылган. Һәр йортта диярлек эшчәр бала димендә яшәүчеләр. Балаларны калдырып чыгып киткәндә без барыбыз да ут йотып чыгып китәбез. Бүгенгә миңа кем шалтыратып, сезнең өегездә менә шушындый хәл бар, без сезгә кira алмыйбыз, сезгә ярдәм итә алмыйбыз дип кайчан безгә шулай дип хәбәр бирерләр микән дип куркып яшибез. Эш шунда октябрь урамында төзелгән 5Б, 5В, 5Г йортлар урнашкан участокларга юл сузылмаган була. Күршеләр үзара сөйләшеп, һәрберсе үз участогыннан 1 метр булып уртак юл ясый, аны таш белән түши. 2 ел элек шушы урамнан үзенә участок сатып алган тагын бер күршеләре шул юлның уртасына багана утырта. Бәхәс тудырган багана чыннан да шундый җайсыз урнашкан ул юлның кап уртасында диярлек. Биредә ашыгыч ярдәм йөк машинасы түгел, ә менә шушындый җиңел машиналар да бик авырдан уза. Һәм биредә яшәүчеләр сүзенә караганда, берничә машина әлеге юлдан узганда менә шушылай сыдырылырга да өлгергән инде. Менә шушы юлда үземнең өйгә кайтып барганда караңгы төнле иде инде, вакытта безнең бит монда фонарьлар юк, теге багана яктыртылмаган. Шул вакытта кирип барганда араны дөрес алмагач, шундый шрам калдырды инде. Земли раньше делились, начиная с 40-х годов послевоенных. Монда җирләр сугыштан соңгы елларда кырыгар суты итеп бүленгән. Шәхси территорияләрдә уртак урыннар да булган. Тик 2007 елда ниндидер рәвештә менә шушы чатта муниципаль җир барлыкка килгән имеш. Бу хакта бернинди документта имза да юк. Юктан бар ясаганнар. Моны суд тараслыйм. Совет районы мәхкәмәсе карарында акка кара белән багананы казып алырга дип язылган. Так что? А почему нас не пригласили? Шулай дип икенче күрше үзе дә сөйләшүгә килеп кушылды. Әмма ул карарны үтәргә ашыкмый булып чыкты. Это не стоп, это забор. Будущий забор. Да, я хотел поставить забор. Бу кәҗә сукмагы урынына үз участогына юл салырга җыенуын яшерми. Понимаете, у каждого здесь такие колбаски нарезаны. Вот это моя колбаска. Әлеге кәҗә сукмагы фактта кемнеке булып чыгасың? Интернеттагы кадастр картасында бу җирнең чыннан да Тугушев участогы белән тоташ икәнлеге күренә. Казан башкарма комитеты 2018 елда җирне яңача бүлү турында карар кабул иткәнлеген раслады. Димәк, юл булырга тиеш. Ул берничә кешенең участок кырыннан гыйбарәт. Тик ни өчен фактта бу шулай түгел. Без Росреестрга да хат юлладык. Алардан да аңлатма көтәбез. Ә суд карарын үтәмәүне суд приставлары үз контролендә тота. Судебным приставом возбуждено исполнение. Гражданинга суд карарын башкарырга тиешлеге турында таләп кагазе биреләчәк. Әгәр дә ул үз теләге белән закон таләбен үтәмәсә, штраф түләячәк һәм административ җаваплылыкка тартылачак. Мои соседи предоставили суду фальсифицированные документы. Минем күршеләрем судка ялган документлар тәкъдим иткән. Ничектер суд экспертына йогынты ясый алганнар. Яңа ачылган фактлар буенча судка гариза бирдем. Димәк, суд юлын әле таптыйсы да таптыйсы, чөнки Рафаэль Тугушев бетон багананы алырга җыенмыйм дип белдерә. Шикаятен Самарадагы кассация судына юллаган. Анда утырыш июль уртасына билгеләнгән. Мы думаем над этим. Вы еще думаете? Да, потому что туда можно сделать по видеоконференц-связи. Рания Абдрахманова, Ремзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.